Salatullah, salamullah, ala taha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli video tapşırığı qarawçılar. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil gazim. Allahumma salli ve sallim ala nabiyina Muhammed. Bugün biz sizge noyabr ayının video jurnalını taqdim etamiz. Rahim etib qarag'iz. Alдағы bir necha minutda. Madrasa shogirdlari Qozonda jingu yovladi. Bizda qonaqda Yordam masjidi vakillari. Hojilar masjidida kechki va'z. G'usman masjidida bolalarga diniy o'quvlar boshlanib ketdi. G'usman masjidida Ilmir hazratning darslari davom etdi. Ya ilahi, ya ilahi. 18 noyabr Rossiya Islom universitetida Islom fanlari ham g'arab tili bo'yicha olimpiadaning tubak turi uzdi. Әлеге шара шулай ук Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Шарада Татарстанның һәм Идел буе Урал төбәгенең урта һөнәри ислам уку йортлары шәкертләре көч сынашты. Татарстан мөфтиенең мәгариф буенча урынбасары, Рио ректоры Рафик хәзрәт Мөхәммәдшин насихат сүзләрен җиткергәннән соң шәкертләр аудиторияларга таралды. С прошлого года мы решили проводить для вас, для студентов медресе среднепрофессиональных учебных заведений отдельную олимпиаду, чтобы вы и подготовились. Кстати, он будет где-то 13-14 декабря, наверное, будет российская, там тоже номинация среднепрофессиональных учебных заведений будет, чтобы вы уже посмотрели свои возможности. У вас будет месяц еще подготовиться и с большими уже такими интеллектуальными силами прийти к Всероссийской олимпиаде и там победить. Шәкертләр аудиторияларга таралды һәм үзләренең белемнәрен сынарга керештеләр. Төшке аштан соң олимпиадага нәтиҗәләр ясалды. Буа мәдрәсәсе шәкерте Бекболот улы Кыялбек акыйда фәне буенча беренче урынны яулады. Алхамдулилля, все хорошо прошло, результаты интересные, есть в этом году даже 2 вторых места, то есть это говорит, что упорство было, старание и довольно высокие показатели баллов было, алхамдулилля. Кыялбекны олимпиадага әзерләгән остазына Гомәр хәзрәт Шигаповка Алла рәхмәтебезне белдерәбез. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин катнашында үтте. Ул сәламләү сүзе белән чыгыш ясады һәм галимнәргә хөрмәт күрсәтүнең әһәмияте хакында билгеләп үтте. Чтобы получить какую-то пользу, я хотел прочитать небольшой отрывок из книги имама Ахмада Сирхинди. Книга называется «Мактубат», более известна как «Мактубат имама Раббани». И это предисловие, которое написал наш богослов, татарский богослов Мухаммад Мурат Рамзи Аль-Казани. И объясняя позицию факихов, уляма, ученых, он приводит мысль Абдуль-Гани Ан-Наблюси, рахимахуллах, и говорит: «Уалейка итти'ад бима у'адака бихи шейх Абдуль-Гани Ан-Наблюси. Равахуллаху рухаху ва наввара дарихаху, хайтфу каль». Он сказал: «Вахдар мин та'ани фи ахадин минхум». Не смей выходить против ученых, то есть больших уляма. Поэтому нужно сначала знать позицию. Когда мы говорим имам Аллам, великий имам, здесь нужно остановиться. Не нужно говорить против. Сказал великий имам и остановись. Не смей удлинять свой язык в сторону подобных ученых. Потому что это самая большая ошибка, которую мы сможем только себе представить. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Это место поздравлений.
Благодарим Камиль Хазрата за столь прекрасное и поучительное. И на самом деле тут собрались как раз непосредственно те люди, которые были одним из самых лучших в своих мадресе. И я думаю, данный сахат они вняли и будут стараться, иншаллах, уже на всероссийском конкурсе еще раз подготовиться и выступить достойно и подтвердить знания хорошего факиха ханафийского мазхаба, иншаллах. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا ربم الله تعالى اشبو مجلسlerimizni izgi Qur'ani Karim oyatları bilan nurlandırıp Qur'anni o'qib, Qur'an bilan amal qiluvchilardan bo'lirga nasib eylesen idi. Ya ilahi, ya ilahi. 19 noyabr Hojilar masjidining kechki va'zasine qo'noq bo'lib Yardam masjidining vakillari keldi. Ilmir Hazrat Hasanov va'z kishasin oshib jiberdi. Mana shu Yardam masjidining bilamiz endi shu so'qirlar bilan ishlaw, anda endi kimgina nindigina kishi kela, anda boshqa даже endi bizning. Ondan so'zni Yardam masjidi imomi Rafiz Hazratga berdilar. Arag'izda yomon kishilar bo'lsa, Faniz Hazrat bilan hali teran tanish bo'lmasangiz, bir-ikki so'z aning turida silab ketirga tilagan edim. Faniz Hazrat kim ol deb qo'yan nechik deb aytganda, Faniz Hazrat bo'lgan deb aytdi. Shulay bet. Faniz Hazrat ul tug'ash ko'rib tuwa, ko'rishi bola bo'lib bu dunyoga kela, Alloh taolo yana ko'rsalatini berar. Lekin 4 yoshni uzg'ash Faniz Hazrat masjidga yeri boshlaydi, ham endi Allah Teala'nın dini bilen, İslam dini bilen kızıksına. Anları 5 yaşında bir Feniz var. 6 yaşta Feniz Hazret katı ağrıyı. Alın yuvalda komu galaga hem indi komundan çıkkaş. Nevinde guru selatanın yukkasıga Allah Teala şunu zor sınav bile. Hem indi Ankaramastan Feniz Hazret din yolunda tırışlığın devam eder. Tuktap kalmayı, kulların teşirmeyi hem indi edisi bilen birge meştke yeri başlıyor. Onları hem indi Braille şriftleri turunda hem indi umumen kurmamışlarının tırmışı bizden gadi halktan dip ettiğinde görüşü kişilerden ayrılıp duran meken yok meken anın turunda Feniz Hazret kubraksiler. Mana kirillitsa boyunca, Tatar orası şrifti boyunca okuw bar edi bizden şirlikte. Indi mana 2004 yılının başına kadar garip Kur'an alıp kulağına okuw mümkünlüğü kurmamışı kişi göz aldığına ketire almaydı. Anişe gitip şu sistem barlığa kire, azgına tarihqa kuz salıp kitasim kire. Bizden hürmetli İldar Hazretimiz Vazitov, haminde anın apası Malika Hanım Elmüddinova baştan işli başlaylar Süleyman Meşitinde. Süleyman Meşitinde işlev degen söz olup bik aytılgan, ama lakin yartılaş tizilgan, yartılaş anıtılgan meşitke Hazretimizni bilgililerdi. Hazretimiz kilip gören erseni ambar izağı elip koyganlarda şu meşitke bütün kişi yolunu anıtkan. Şundan soň ambar izağının aşkışını tavap alıdan Hazret akirengene şu meşitini eretke kitire tırışa. Şol vaqtda көрген балаларını Qur'anga okuta başlagan. Şol vaqtda bir apa, Binir apa, iki anağın tutup Hazret yanına meşitke özü de rahim ite. Ham narsadi Hazret deyil. Yardam itigiz, min de Qur'an okuysim kela. Qur'an okumayşa ölüp gituden korkan deyil. Hazret aytayken, ayda biz seni iretamiz Qur'an okurarga degeç, men iren almayım şol, iki gözümde көрмейді aytadi. Indi Qur'an okumayşa ölüp gituden korkan, көрген vaqtda Qur'an okuyayım, ahar Qur'an okup gitmemişe ölüden korkan deyip aytkeç, nişik buluşurgasın şuşa apaga deyip baş vatatırgan vaqtda Allah subhanahu taala nasip etken Malika Hanım bizga haş kılalını. Ham indi Mekke'ye bargaç bilip ala o yılga kadar bir neçe yıl aldan Ali Arabistan'ın özünde 2 tane yıl artık Kur'an şerifte bulsa da Ali neçegina yıl aldan Kur'an bastırıla başlıyor Arabistan yerliginde. Şuşu Kur'an'ı izlep tavıp birinci parça Kur'an'ı satıp algan. Alıp kayta başlagan Rasiya yerligine.
Күпме авырлык, баштан бер таможняда туктатып калганнар, икенче таможняда туктатып калганнар, 1 ел дигәндә Коръәннәр кайтып җиткән Рәсәй җирлегенә. Кайтуын кайткан, әмма ләкин икенче авырлык. Беркем дә гарәп шрифтында ни яза белми, ни укый белми. Шуннан соң шушы хөрмәтле олы йөрәкле кешебез нәрсә эшли? Үзе төннәр буена утырып, хәрефен хәрефкә чагыштырып, шушы системаны өйрәнеп чыккан. Һәм инде менә шушы системаны Венера апага өйрәтә башлаган. Ә бит бер кеше белән генә калып булмый җәмәгать. Менә бүгенге көндә алга табан атлап, бүгенге көннең халатына һәм инде бүгенге көннең безнең шәкертләрнең килеп укуының бер мисалына гына күз саласым килә. Бер кешебез килгән иде. Ул әйтә ничек ди? Вакытында бөтен әйберем бар иде, мин ди бизнесмен идем ди. Балаларым да, хатыным да, мал-мөлкәтем дә бар иде. Машинада барган вакытта юл халакатына ишрап, ике күземнән дә мәхрүм калдым ди. Шуннан соң эшчелеккә бирелдем, тормышым юк, мәгънәм юк яшәүнең дип эшчелеккә бирелдем ди. Шул вакытта хатыным килде дә кагаз койды. Мин дә аңламыйча кул койдым ди. Шуннан соң бөтен тапканым балаларыма күчте. Хатыным онытты, илтеп калдырдылар мине ди кичкенә мал семейканың бер бүлмәсенә ди. 7 ел чыгалмыйча шунда утырдым. Күршләр ризык кертмәгәндә бишәр ризыксыз утырган көннәрем бар иде. Мин инде итнең тәмен оныта башлаган ди. Һәм инде ишеннән җимерелгән хәлдә кеше безгә килергә Аллаһ Субханаһу Тәала насыйп итә. Андый кешенең халатын күз алдына китерегез. Ни адам ясый алмый, ни сүзен әйтә алмый, ни үзен карый алмый, ни әйләнә тирәсенә файда була алмый. Бар эше тик елау. Шундый кешегә бит бер генә гыйлемне биреп кенә кала алмыйсың. Башка гыйлемне өйрәтергә кирәк. Дин гыйлемендә, дөнья гыйлемендә шулай итеп әкренләп, адым атлап безнең тирнәктәнү үзәге бүгенге көнгә килеп җитә. Бүгенге көндә, әлхәмдүлилләh, кем баштан кириллицаны белми, урыс татар шрифтын өйрәтелү каралган, кем инде урыс татар шрифтын белә, инде ул Коръән укырга, шушы аятларны үз куллары белән табып, менә шушы Аллаһ Субханаһу Тәгалә безнең нигъмәтле сүзләрен укырга мөмкинлек таба бүгенге көндә. Андый кешенең шатланганын күз алдыгызга китерсәгез, менә укып чыгалар да беренче аятны. Шын ихлас йөрәктән, ул күздән генә яшь чыгу түгел, ул тавыш белән генә елау түгел җәмәгать, менә күңелдән кеше елап җибәрә. Мин бит ди Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең сүзләрен үз кулларым белән укып чыгалдым бит дип, аларның шатлануын күрсәгез, аны аңлатып бетерегез сез нигъмәт. Ярдәм мәчетендә уза торган күңел күзе белән укыйм Коръән акциясе турында сөйләде. Күрмәгән шәкертләребез шушы нигъмәткә ия булу мөмкинлеге бар. Һәм менә һәр кеше шушы өлешкә үз өлешен, үз нигъмәтен кертү мөмкинлеге бар. Бүгенге көндә шушы бер комплект Коръән 7600 сум тора. Һәм дә инде менә бер гаилә исеменнән, бер кеше исеменнән шушы Коръәнгә өлеш кертү мөмкинлеге бар безнең үзәгебездә. Һәм инде сезнең исемегездән Алла бирсә Коръәнне бастырылыр, һәм инде таратылар Алла теләсә күрмәүче шәкертләребезгә. Менә бер хәрефен укуда, бер аятны үз куллары белән укып чыгуда күрмәүче кешенең Аллаһ Субханаһу Тәгалә без әйткән бит, бер хәрефкә шиксез савап бирәм дип. Монда бит бер хәреф кенә дә ничә ноктадан тора, 6 ноктадан тора. Һәм җәмәгать күпме савап, күпме Аллаһ Субханаһу Тәгалә безнең рәхмәте һәм нинди улуг садақатул җария дигән сүз. Һәм менә кемнең теләге бар, кемнең нияте һәм инде мөмкинлеге бар, шушы нигъмәткә ия булып, үзенә дә, гаиләсенә дә Алла бирсә бәрәкәт кертү мөмкинлеге бар. Ярдәм мәчетенең имамы Фәнис хәзрәт Мингәрәев Луи Брайль системасы буенча Коръән укып күрсәтте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Укыйм кулларым белән. Мәсәлән, 114-нче сүрә Ан-Нас диелгән. Һәм инде укып китәм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул аъузу бираббин нас, маликин нас, илаһин нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллази ювасвису
fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Менә шулай итеп, уку сул яктан башлана барыбыр да? Уку сул яктан башлана, сулдан уңга. Язган вакытта без уңнан сулга кире яктан язу мөмкинлегенә ия булабыз. Менә хикмә ничексә, менә тәхәретсез андыйны Коръәнне тутырга ярый микән? Юк. Тоже ярамый да? Тик Коръән белән генә. Бу бит оригинал Коръән дигән сүз. Әмма ләкин брайль шрифтында. Һәм инде менә нинди генә битне теләсәм дә ачып рәхәтләнеп уку мөмкинлегенә ия булабыз. Мәсәлән, менә укый аласызмы монда булсын так? Мәсәлән, менә монда укыйбыз. 63-нче сүрә диелгән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иза жа'акал мунафиқун قالوا إن نشهد منك قولوا نشهد إنك يا رسول الله ملاح ورسوله. Менә шулай итеп укыла. Утырдым ди, укытучыга Коръән укыган вакытта бармак белән тирләп, нитеп шуны сызып ди, менә алып бит әкертне укыйлар инде. Коръәнне күрсәттек, Коръән бик каралган, бөтен хәрефләре сөртелгән. Әле безнең Коръән ул. Булар бит уку бит авыр, монда сөртеп итеп бара. Барысында. Әле тем более бераз переживать әйтсә, тирли башлый, тирләгәч. Су керә уже, и всё. Бик авыр, машаллах. Иншаллах, ярдәмләрне ташламасын инде. Саусагына шулай. Фәһим хәзрәт безгә сүз биреп, Коръән укып алса, аннан соң инде бергә дага кылырбыз да, шуның белән төгәлләсәк хәерле булыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул хуваллаһу ахад. Аллаһус-самад. Лам ялид ва лам юлад. Ва лам якул лаху куфуан ахад. Hocabız xatalansa, kimşiliklense, kişir, yarlıqa, tengel xaqi, xaqamelerden qabalayla razılığını bire kör. Senin razılığın ya aziz Allah'ımız qamme bizge de, ten tazalığı, can tanışlığı, көңіл baylıkları bulup, ertə oyanında, ey Rabbimiz, biz bit baxitli, turmuşumuz igilikli, biz uyandık, yakınlarımız selamet, birimiz için birimiz baxit bula alabız bit, yakınlarımızı öz baxitimiz bilen baxitli ittire alabız bit degen uy fikir bilen gün başlaularımızga. Gündüzlerde ya Rabbim Allah'ım yollar açık bulup, gameller doğru on bulup, sataşmışa, adaşmışa, hayırlı yollardan taypılmışa, senin bereketinde bulup, yollarımızda, gamellerimizde kirek iken yerden kolusuza aluşa, yerden filkeleri koyabiluşa, bulgan meselelerini şişirge yardım etmişa, bulgan şatlıklarga şın-şınlap şatlanılırlık bendelerine nasip eylep, iyilikli günler geçirtsen idi. Ya ilahi, ya ilahi. 26 noyabr Hajilar Мәчетенең атналык кичке вагазыннан bir üzük тәкъдим итәбез. Җомга кич Хаҗилар мәчетендә һәр атналык вагаз кичәләре оештырылып бара. Шундый кичәләрнең берсендә мәдрәсә мөгаллиме Габдрауф хәзрәт Хисматуллин җыелган халыкка пәйгамбәребезнең хәдис шәрифен аңлатып үтте. Габдрауф хәзрәт хәдисләрне укып, аларны тормышта кулланырга чакырды. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Yeni kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz. İnşallah indi bugünkü temamız indi deseniz, bugün indi 24. hadis ol Allah'ın rahmetinin kengligi degan temaga inşallah mana şu hadisini okup indi azgina tefsir kılıp yetirbiz. Hardan kelgani kadar İmam Navavi anlatkanca Kur'an'daki ayetlerine dayanıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerine dayanıp mana bunu anlatıp getirgen tırışırız inşallah. Bir takım sahabalar kiler de Peygamberimizge ayttılar. Ya Resulullah zehebe huludusul bil ucur. Biz ne değil yarlılar, baylar yarlarını izgilikte uzup gittiler diye. Niçin uzup gittiler diye? Ayttılar yusalluna kema nusalli. Bizning şekilde Allah'tan namaz okuylar diye. Ve yasumuna kema nasum. Biz orazat kan gibi orazattalar diye. Hem nese ve yatasaddakuna bi fuduli amvalihim.
Үзләренең артык малларыннан садакалар бирәләр, илешләрен чыгаралар ди. Инде без үти торган менә монда эштә әйтелгән сезгә ди үзегездән алда булганнарны куып җитәргә ярдәм итә торган сүзләр турында сөйлимме ди Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә. Бездән алдынгылар кем булган? Сахабалар, табигиннар, табигиннар, аннан тагын бездән алдынгы яшәгән кешеләр шулай бит инде. Әлеге сүзләрне әйтмәсәләр, сездән соң булганнар сезне куып җитә алмаячаклар ди. Һәм һәр намаздан соң нәрсә дип әйтә Пәйгамбәрбез? Субханаллах, элхамдулиллах, Аллаһу акбар дип 33 тапкыр әйтегез дигән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям. Инде менә шул гыйлем алучылар җөмләсеннән безне насыйп итсен. Чөнки Пәйгамбәрбезнең хадисе бар: "Фәмән сәләкәт тарикан ялтамису фиһи илман сахалаллаху биһи тарикан илал җаннә." Кем ди гыйлем юлына чыкса ди, гыйлем алырга бер төрле ишетергә дип килеп утыра икән, шунда Аллаһ Тәгалә аңа нәрсә ди? Җәннәткә юлын җиңеләйтә ди. Абдуррах хәзрәтнең ул безнең 25 ел инде мәдрәсәдә дәрес бирә, поэтому инде сизелде, дәрес вагаз сөйләгәндән дәрес формасында узды. 25 ел инде целый юбилей. Алла разы булсын иншалла. Менә бер җирдә мәдрәсә ачылганнан бирле инде ул таки шушы мәдрәсәдә инде дәрес бирә, ничә выпускник булды. Меңләгәндер инде санап бетереп булмый. Алла разы булсын иншалла. Икенчедән инде рәхмәт, молодцы, менә шундый бер матур мәчетне ремонтлап чыктыгыз. Мәчет субханаллах, машаллаһ, матур. Утырга да приятно, алхамдулилlah инде. Шагыйрә инде иншалла шушы нигә өлешне тигән һәрберсенә Аллаһ Тәгалә иншалла хайрлы аҗрлар бирсен албыз. Ya ilahi, ya ilahi. 28 ноябрь Госман мәчетендә Илсур хәзрәт балалар өчен дини дәресләр башлап җибәрде. Госман мәчетендә һәр якшәмбе көнне кичке сагат 5-тә мәктәп балалары өчен дини укулар башланып китте. Дәресләрне мәчет имам хатибы Илсур хәзрәт Нуруллин алып бара. Шәкертләр хәреф тану, гарәпчә язу осталыгына өйрәнә. Ахырда хәзрәт шәкертләргә ислам дине турында вагаз насихатын ирештерә. Шәкертләрнең укулары дәвамлы булсын. Икенче дәрескә да субботы siz şuşаны виш өйрәнеп киләсез укырга. Яхшы иттереп. Ярыймы? Запомни, вот син на следующую субботу менә бик яхшы укырга өйрәнеп килергә тиеш. Должен научиться читать хорошо. Хорошо? Рабби зидни илман нафи'ан. Рабби зидни илман нафи'ан. Рабби зидни илман нафи'ан. Rabbim Allah bizga xayrli, foydali ilm olirga nasib et. Rabbim Allah bizga xayrli, yaxshi zihnlar nasib et. Rabbim Allah eti anilarimizni tinglarga bizga nasib et. Rabbim bizga jannatlaringni nasib et. Amin bi hurmati seyyidil mursalin. Allahu akbar. Ya ilahi, ya ilahi. Госман мәчетендә Илмир хәзрәт Хасановның фикъ фәне буенча дәресләре дәвам итә. Госман мәчетендә һәр якшәмбе көнне кичке сагат 7-дә Мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасановның Фикъхул Ханафи китабын уку-аңлату дәресләре дәвам итә. Халык дәресләрне бик яратып йөри. Сез дә рәхим итегез. Allah subhanahu wa ta'ala şu derslerimizden devamlı kılıp, bereketli, hayırlı kılıp, inşallah şundan özümüzge fayda alırga nasip etseydi inşallah. Biz sizinle bilen bu indi işinci dersimiz bular. Kitaptan El-Fiqhul Hanafi ve Adilletuhu. Anın fiqhı iş tomdan tıra, birinci tomunu başlagan idik. Hem indi biz kitabın başından başlagan idik. Kitap indi o başta indi kişkinegine bir Abu Hanifa turunda kim indi turmuşı, nişek okugan, kayan algan. Hem indi bugün şuşa tematikini biz indi devam edip inşallah indi tamamlarımız. İkinci derske indi birinci temadan, fiqhның en birinci bulgan temadan başlarımız. O da olsa indi taharattan inşallah. Biz indi to'xtagan edik Abu Hanifa'nın turmuşun öğrengen vakitte Abu Hanifa hayatuğa, kaşan tuğa, hem de kazılıkka nişigana şakralar, nişik indi o kazıdan inkar ete, baş tartar, kazı bulmayı, onun neticesinde nasıl bula,
Һәм инде Абу Ханифаның гыйлеме турында без уздык. Абу Ханифаның шейхлары, укытучылары турында уздык. Һәм Абу Ханифаның айрым көннән дәресләре алган икәнлеген уздык. Бүген инде аның фикъ дигән направлениесында, фикъ дигән направлениесында без инде сезнең белән башлаган идек. Фикъ дигән инде бу аңлау дигән әйбер. Бу шариғатны 6-нчы дәлил ул истихсан, әгәр дә инде мәсәлән бер кайда булмаса, бер нәрсә булмаса, анда инде хәтта кыяс белән чагыштырып булмаса, истихсан, то есть кайсы мнение яхшырак яки җиңелрәк, шуны сөйлиләр. Бу әлбәттә инде мнение түгел, кеше үзенең миңа монысы эшләргә җиңелрәк, яки тегесе эшләргә җиңелрәк дип түгел, әлбәттә алар кайсы ике фикер килә иде, кайсысын алырга, кайсы туры килә күбрәк дип, шуны алалар. Мәсәлән, монда инде истихсан дигән әмер турында алар инде китерәләр аят юрилlahu бикумул юсра, Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, бернинди авырлык теләми, то есть диндә бернинди авырлык юк. Ya ilahi, ya Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Барыгызга да кадерле дин кардәшләрем, саулык, сәламәтлек, хәерле тигез озын гомерләр, бәхет, шатлыклар теләп калам. Алдагы тапшыруларда да безнең белән булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле дин кардәшләр. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله